Ләрен билгеләп куя. Һәр кеше үзенә язган вазыйфаны үти. Ләкин язмышы язылса да, адәм баласы аны үзе кора. Елап утырыргамы, әллә үзеңнең кеше икәнеңне тормышта һәрдаим исбатларгамы, монысы инде аның үз эше. Ә менә Мәсгуть исемле ир-егетнең җир йөзендәге вазыйфасы нәрсәдән гыйбарәт соң? Миңа калса, күңел җылысы белән иҗат иткән җырлары аша тыңлаучыларының күңелендә яктылык, матурлык тәрбияләү, изгелеккә өндәү. Әссәламегаләйкүм, җыр, моң сөюче мөхтәрәм милләттәшләр! Хәерле кич, мөхтәрәм дуслар! Сәхнәдә Фәрит Яруллин исемендәге Әлмәт музыка училищесы студентлары, җитәкчесе Владимир Еремеев. Сезнең көчле алкышларыгыз! Гомерләрнең иң бәхетле сәгатьләре суккан көне. Бер карасаң инде 90, 90 бит ул, сан гына. Туксангача яшәсәң дә, 90 тапкыр яшәмибез. Бәйрәм итик гомерләрне, бәйрәм итик яшәүне без. Каршы алыгыз, бәйрәмебез сәхнәсендә бүгенге кичәнең сәбәпчесе, татарның танылган улларының берсе, композитор, җырчы, педагог, мөгаллим. Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе, Рәсәй Федерациясенең атказанган мәдәният хезмәткәре Мәсгут Габдрахман улы Имашев! Зур рәхмәт. Бәйрәмнәр котлаусыз булмый, шуңа күрә дә сәхнәгә котлар өчен Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Ринат Зиннур улы Закировны дәшәбез. Рәхим итегез! Хөрмәтле Мәсут агай, газиз милләттәшләр, бүгенге юбилей безнең өчен, барыбыз өчен дә искиткеч зур вакыйга. Милләтебез менә шундый шәхесләр белән данлыклы. Без тарихтан килгән шәхесләрне зурлыйбыз. Ә үзебезнең арабызда менә шулай инде тугыз дистәне тутырып, җегетләр кебек басып торган Мәсут агай бар. Татар дөньясы Татар дөньясы шәхесләргә искиткеч бай. Безнең тарихыбызда да инде әлегә хәтле кайтарып бетерелмәгән шәхесләребез җитәрлек. Кайтканнары да күп. Ә инде бүгенге исән шәхесләрдән без дөньякүләм билгеле галимнәрне дә, сәнгать осталарын да, спорт осталарын да, укытучыларны да беләбез. Алар бик күп. Зур милләтнең, әлбәттә, мондый вәкилләре күп булуы бер дә гаҗәп түгел. Ә менә Мәсгут агайның ничек Казанда булуын без барыбыз да беләбез, ул Барда җегете. Димәк, татар дөньясы ул Татарстан белән генә чикләнми. Татар дөньясы искиткеч бай, киң. Узган гасырларда ук милләттәшләребез бер Идел буйларында гына түгел, күп җирләрдә яшәгәннәр. Төркестанга барып, балалар укытканнар, галимәләр, аларның исемнәре бүген бар шушы җирләрдә яшәгән халыкларның телләрендә, алар аларга рәхмәтле. Безнең милләттәшләребез ерак җирләргә китеп, Японияләргә барып, Кытайларга барып, мәчетләр корып, үзләренчә татарча яшәп, тарихны язганнар. Ул бусы да билгеле. Без менә бүгенге бүгенге дөньяның бүгенге күзлегеннән карап, шушы чорларда милләттәшләребезнең шушы гамәлләренә бүген бәя бирәбез һәм, әлбәттә, бу милләтнең яшәеше өчен зур терәк булганын аңлыйбыз. Ул бүген дә шулай. Төрле төбәкләрдән, менә Мәсут агай үзе генә түгел бит ул, Барда, Пермь краеннан бүген сәнгатьтә җитәкчелектә эшләүчеләр дә җитәрлек, сәнгатькәрләр дә җитәрлек. Мин искә төшерер идем талантлы шәхес Рәшит Ягъфәровны. Аны бүген әйтмичә мөмкин түгел, ул чөнки 90 нчы еллардагы милли хәрәкәтнең башында торучыларның берсе Рәшит Ягъфәров. Аның, аның бүген эшен, аның иҗатын дәвам итүче уллары бар. Инде килеп, мин Дамирә Кузаеваны искә төшерергә кирәк дип саныйм. Бу искиткеч талантлы шәхес, ул театр артисткасы, шулай ук Бардадан, Пермь краеннан. Менә инде бүген Гүзәл Уразовалар әнә ду китереп, бөтен татар дөньясын ду китереп иҗат итеп яталар. Ә Мәсгут агай шуларның ул агасы. Менә Пермь краенда, Бардада нинди генә чара булса да, беренче чиратта безгә хат, хат белән алдан мөрәҗәгать итәләр, безгә Мәсгут агай кирәк дип. Ул бервакытта да иренеп өйдә утырмады, ул нинди генә чара булмасын, анда барып, алар белән аралашып, менә шушы үзенең ике арадагы бәйләүче күпер икәнен раслап яши Мәсгут агай. Ул бөтен гаиләсе белән һәрвакыт юлда, анда Бардадамы, Пермь краендамы, кайсы милләттәшләребез белән очрашуларда ул һәрвакыт катнаша. Шуңа күрә дә бу бердәмлек менә шулай дәвам итә. Безнең татар дөньясы менә шулай шундый иҗат белән яши. Мәсгут агайның иҗатын аның беркем белән дә бутап булмый. Аны чагыштырып та булмый. Ул үзенчә, аның үз стиле, ул композитор буларак та үз стиле, ул үзе башкаручы буларак та үз стиле, халкыбызның. күгендә ул үзенең урынын тапкан шәхес. Мәсгут агай, сезне юбилеегыз белән котлыйбыз. Әлбәттә, бу зәхмәт бераз гына кәефләрен төшерсә дә, ләкин халкыбыз күреп торасыз, юбилейны зурлап, сезне ихтирам итеп килгәннәр. Монысы инде зур батырлык дип саныйм мин, чөнки бер нәрсәдән дә шикләнмичә сезгә хөрмәт күрсәтү дип кабул итәргә кирәк. Менә халкыбызга шундый булганы өчен рәхмәт әйтергә кирәк һәм әлбәттә без киләчәктә дә шушылай шәхесләребезне зурлап, иҗатыбызны, татар сәнгатен зурлап, театрны, сәнгатьне зурлап яшәсәк, әлбәттә, без берничек тә югалмабыз. Ул киләчәккә баруның төп юлы. Без театрлы халык, без сәнгатьле халык, без туган телебезне, тарихыбызны, гореф-гадәтләребезне яңадан тормышка кайтарып яши торган милләт. Мин уңышлар телим, Мәсгут агай. Тагын шулай озак еллар халкыбызга хезмәт итәргә язсын сезгә. Зур рәхмәт. Искиткеч матур бүләкләр. Көчлерәк итеп алкышлыйк әле, хөрмәтле тамашачылар. Алкышларга лаеклы бит безнең Мәсгут абыебыз. Менә шушы матур самавырдан Фатыйма апа белән рәхәтләнеп чәй эчәрләр, Аллаһ теләсә. Шөкер дә шөкер, рәхәтләнеп, елмаешып, җырлый-җырлый. Рәхмәт. Җыр, моң минем яшәешем, сәхнә тәхетем. Үз халкыма хезмәт итү, минем бәхетем. Бу дөньяда яшәү бит ул үзе зур шатлык. Һәркемгә дә насыйп булсын шундый яшь картлык. Сык буйлары. Һава Сафина сүзләре, Мәсгут Имашев көе. Сәхнәдә легендар җырчыларыбызның берсе, Татарстанның халык артисты Искәндәр Биктаһиров. Кояш баткан чакта Сыкы буенда синең җырларыңны җырладым. Сайравыннан туктап, сандугачта, сандугачта тынып тыңладым. Сайравыннан туктап, сандугачта, сандугачта тынып тыңладым. Сыкның дулкыннары алып китте, еракларга синең моңыңны. Әллә кайтасыңмы? İnlerden kaçıp dal direkler sinen jırlarına tınlarlar üzülerinden ümit al çiçekler ol bitkide sine diyarlar. Güzellerle ümit al çiçekler ol bitkide sine diyarlar. Güzellerle ümit al çiçekler ol bitkide sine diyarlar. Güzellerle ümit al çiçekler ol bitkide sine Искәндәр Биктаһиров. Баянчыларыбыз. Татарстанның Баянчыларыбыз Татарстанның халык артисты Кирам Садиев. Татарстанның ат казанган артисты Әхмәт Кәримов. Бик зур рәхмәт сезгә. Зур рәхмәт. Ә хәзер хөрмәтле дуслар, игътибарыбызны экранга юнәлтик. Мәсгут Имашев 1930 елның 5 июлендә Пермь өлкәсе Барда районының Каенавыл дип исемләнгән авылында дөньяга килә. Малайга 3 яшь тулганда әтисе Габдрахман, 9 яшендә әнисе Газимә вафат булалар. Бала дөм ятим кала. Аны әнисе ягыннан туган тиешле Тәүфик абыйсы тәрбиягә ала. Ләкин ул да сугышның беренче елында ук фронтка китеп һәлак була. Мәсгут абый әнисе ягыннан бабасы һәм әбисе карамагына кала. Сугыш еллары аның өчен ачлы-туклы мәктәп еллары була. Иң зур сөенечем сугыш бетү көнен авылыма мин хәбәр иттем дип искә ала ул. Искә ала. Язлар җитте, мин көн саен радио тыңлыйм. Һәм бер көнне радионы алуыма капитуляция дигән сүзне ишеттем. Немецлар җиңелгәннәр. Сугыш тәмам. Договорга кул куелган. Сугыш беткән дигән сүзне ишеттем. Һәм үз-үземне белмичә йөгереп тәрәзәне ачып җибәрдем. Тышта якты кояш, май кояшы. Кычкырам урамга, сугыш беткән, сугыш беткән. кердем дә, сельсоветтан ерак түгел генә Сәлах бабайларның тәрәзәләре турында атка атланган, сугыштан кайткан Сәфәр абзый бригадир эшкә әйтеп йөри, өй саен туктап, язгы чәчүгә баралар кешеләр. Ул ишетте, чабып килеп җитте минем янга. Нәрсә кычкырасың, малай, ди. Әйтәм, сугыш беткән, Сәфәр абзый, сугыш беткән. Ул атына сикереп төшеп, йөгереп керде, трубканы алып тыңлады да, тиз генә аңлап та алды. Халыкны кире борырга кирәк, басуга киткәннәрен, авылга хәбәр итәргә кирәк дип чыгып чапты, авыл буйлап хәбәр итәргә, сугыш бетүе турында. Каратәкәгә кадәр, авыл очында Каратәкәгә кадәр барып, алып белән китеп баручыларны кире борды бөтенесен дә. Шулай итеп, бөтен авылга Сәфәр абзый атка атланган килеш чабып хәбәр таратты. Халык килә башлады сельсовет тирәсенә һәм мәктәп ишеге алдындагы мәйданда, анда элек спорт мәйданы иде, хәзер авыл советы шунда, яңа авыл советы кирпечтән салынган йорт тора, менә шул урында элек спорт мәйданы инде иде. Шул мәйданда халык җыелды, бөтен авыл, яше, карты, балалар, бөтен халык җылый. Кемдер сөенә сугыш беткәнгә, кемдер сөенеп җылый, кемдер кайгырып җылый. Сөенечләрем белән, көенечләрем белән, яшь чактагы күргәннәрем белән халык белән уртаклашам. Әлбәттә, минем баштан гына узмады ул. Барлык халык, барлык советлар халкы кайгыны кичерде башыннан һәм тырышып, тырмашып шушы җиңүне китерде. Коточкыч дошман җиңелүгә мәҗбүр булды. Бүтән мондый тамаша булмасын. Мондый кайгылар, мондый интегүләр, ачтан үлеп кырылулар булмасын. Чынлап та, әлеге афәтләр, сугышлар булмасын инде, хөрмәтле дуслар. Ә хәзер сез Гашыйклар тавы спектакленнән Яралы кош җырын тыңлап үтәрсез. Илдар Юзеев сүзләре, Мәсгут Имашев музыкасы, башкара Татарстанның ат казанган артисты Илнур Нуриев. Сезнең алкышларыгыз. Кыр аттым очкан чакта, җаным әрни көнтөн, ник аттым яралы кош сыман, хәзер үзем кайтыр юлларым югалттым, яралы кош сыман, хәзер үзем кайтыр юлларым югалттым. Туган якларыма кайт, кайт диеп, горур дәртләр тезелеп киткәндер. Кайтыр диеп өмет иткәндер дәй, төндә көтә түзеп беткәндер. Яралы кош бәлки кайтып җитәр. Ычкынмам, танырсыңмы, юкмы, мине булырмын, Кыш тавышы кычкырган, танырсыңмы, юкмы, мине булырмын, Кыш тавышы белән кычкырган. Мәсгут абый, минем мөгаллимем, укытучым, кулымнан авылдан җитәкләп алып килгән кеше. Мин бүген бик бәхетле, дуслар. Беренчедән, тудырган анам исән-сау. Икенчедән, киңәш сорап бара торган авыр вакытларымда, җаным әрнегән вакытларымда Мәсгут абыйга барып егылам, күңелләрем рәхәтләнеп китә. Мәсгут абый, тагы да озак яшәгез Фатыйма апа белән. Бик зур рәхмәт сезгә. Илнур Нуриев. Әлеге теләкләрдән соң амин дип әйтәсе килә. Муса Җәлил дигәндә татар халкын, татар халкы дигәндә Муса Җәлилне күз алдына китерәбез. Әлеге шәхесне һәм аның батырлыгын бөтен дөнья белә. Милләтебез үзенең батыр улы белән горурлана. Рафис Корбан сүзләре, Мәсгут Имашев көе, Җәлил турында җыр. Башкара Аяз Габитов. Каршы алыгыз. Яшьләрне илһамландырып, тагын да шәбрәк итеп алкышлап каршылыйк әле. Эх! Китапларда түгел беләм Муса Җәлил турында. Фашистлардан үч алган ул дошманның усылында. Муса Җәлил, Муса Җәлил, халкыбыз каһарманы. Үлемсез аның исеме, мәңгелек аның даны. Муса Җәлил, Муса Җәлил, халкыбыз каһарманы. Үлемсез аның исеме, мәңгелек аның даны. Җырлар язган Муса Җәлил, каләм булган кулында, автоматка алыштырган каләмен яңгырында. Муса Җәлил, Муса Җәлил, халкыбыз каһарманы. Үлемсез аның исеме, мәңгелек аның даны. Туган илгә биргән антын, тау төшерми саклаган, башын кылыч кискәнләгә, туган илен сатмаган. Муса Җәлил, Муса Җәлил, халкыбыз каһарманы. Үлемсез аның исеме, мәңгелек аның даны. Муса Җәлил, Муса Җәлил, халкыбыз каһарманы. Үлемсез аның исеме, мәңгелек аның даны. Мәңгелек аның даны. Менә ул татар сәхнәсенең киләчәге. Аяз Габитов. Рәхмәт, энекәш. Ә хәзер сәхнәгә чыгасы җырчыбыз Мәсгут абыебызның горурлыгы, иҗатының дәвамчысы, оныгы, бик күп халыкара конкурслар лауреаты Айрат Имашев. Гариф Ахунов. шигыре, Мәсхүт Имашев музыкасы, ил сагында калды шагыйрьләр. Yumşak kanan җәйгән яз бөтен, Сабыйларның саклап җырлары, Баш очына куеп йолдызын. Саклау ялтыра бүген, Саклап тора аның кулын, Саклап тора шагыйрь кулын, Саклап тора батыр кулын. Капкада әле дөньятын, Туплар атмый, тузгымый төтен. Халыкларның саклап тормышын, Баш очына куеп йолдызын. Саклау ялтыра бүген, Саклап тора Фатих Кәрим, Саклап тора шагыйрь Кәрим, Саклап тора солдат Кәрим. Кәрим. Планетада көннәр көн түгел, Болыт каплый тыныч җир түгел. Халыкларның саклап җырларын, Җибәрмәскә фашист ялларын. Саклау ялтыра бүген, Канат суга шагыйрь Муса, Канат суга батыр Муса, Канат суга солдат Муса. Планетада көннәр көн түгел, Планетада көннәр көн түгел. Уяу бул, солдат, уяу бул, солдат, уяу бул, солдат. Планетада көннәр көн түгел. Уяу, солдат. Айрат Имашев. Айрат Имашев. Афәрин. Сугыш беткән елны Мәсхүт җиденчене тәмамлый. Һәм аны бабашы, бабасы янәшәсенә чакырып, балакаем, минем инде көчем юк. Үз көнеңне үзең күр, тамагыңны үзең туйдыр, ди. Мәсхүтне 15 яшьлек үсмерне Иске Чат авылына авыл советы секретаре итеп чакыралар. Бер елдан ул туган авылы Каенавылда авыл советы секретаре була, тагын бер елдан клубка күчә, мөдир була. Уку йортын алып бара. Сәнгатькә бәйләнешле урыннардагы җитәкче вазифаларын үтәү аның шулай кечкенәдән үк башланып китә. Ә хәзер Казан шәһәренең Әүхәдиев исемендәге музыка көллиятенең виолончелистлар башкаруында Мәсхүт абыйның Моң исемле әсәре яңгырый. Җитәкчесе Татарстанның атказанган артисты Люция Исмәгыйлева. Халыкара конкурслар лауреатлары, бик күп гран-при ияләре. Алкышлар белән әлеге чыгып калабыз. Күңелләрне сихәтләделәр. Рәхмәт сезгә. Зур рәхмәт. Ә хәзер юбилярыбызны котлар өчен бәйрәмебез сәхнәсенә Әлмәт шәһәреннән килгән кунагыбызга Татнефть компаниясенең Хәзинә гәҗите мөхәррире Илшат Мингәрәевка бирәбез. Рәхим итегез. Алкышлыйк әле, дуслар. Илшат әфәнде тагын да илһамланып, Дәртләнеп чыгар шулай бит. Күңелендә булган хисләрен тагын да. Ага. Хәерле кич. Хәерле кич, хөрмәтле казанлылар. Хәерле кич, хөрмәтле Мәсгуть ага. Була шундый кешеләр, алар баскан җирдә эз кала, алар булган җирдә тарих языла. Мәсгуть абый нәкъ шундыйлардан. Мин үзем Әлмәт шәһәреннән килдем, ә нефтьчеләр башкаласының урамнарында Мәсгуть абый калдырган эзләр байтак. Әлмәт тарихында Мәсгуть абыйның куллары белән, аның иҗаты белән, аның тынгы белмәс йөрәге белән, аның тормышка ашкан хыяллары белән язылган битләр байтак. Шуның өчен, Мәсгуть ага, сезгә зур рәхмәт. Ни өчен шулай дим? Чөнки Мәсгуть абый ул безнең Әлмәт музыка училищесының беренче җитәкчесе. Үзенең яшьлек елларын, үзенең иҗат ташып тора торган гомеренең иң матур чагын ул Әлмәттә музыкантлар, музыка белгечләре тәрбияләүгә багышлаган. Бүген Мәсгуть абый җитәкләгән коллективта укып чыккан музыкантлар үзләре инде берничә дистә ел дәвамында алган белемнәрен, тәҗрибәләрен, иҗатларын балалар белән уртаклашучы музыка мәктәпләре, музыка училищелары, гомуми мәктәпләрнең музыка укытучылары булып халкыбызга хезмәт итәләр. Ансы өчен дә, Мәсгуть ага, сезгә зур рәхмәт. Ләкин Мәсгуть абыйның Әлмәт тарихына язган битләре фәләненче елдан фәләненче елга хәтле дип онытылып калган, ябылган битләр түгел. Мәсгуть абый, сезнең Әлмәттән киткәнегезгә инде күпме ел? 30 ел. Ләкин менә шушы 30 елның бер елы да Мәсгуть абыйның Әлмәткә кабат кайтмыйча, Әлмәтнең мәдәни тормышында катнашмыйча үтмәгәндер. Бүгенге көнгә хәтле ул Татнефть компаниясенең Татнефть хәйрия фонды Рухият программасы тарафыннан үткәрелгән барлык мәдәни чараларда да катнаша һәм бүгенге чараның, бүгенге матур кичәнең Әлмәт музыка көллияте студентлары башкаруында Нефтьчеләр маршы, Мәсгуть абыйның Татарстан нефтьчеләренә олы бүләге белән ачылып китүе дә юкка гына түгелдер. Озын сүзнең кыскасы, без Мәсгуть абыйны яратабыз, нефтьчеләр. Без Мәсгуть абый белән горурланабыз һәм без Мәсгуть абыебыз булганга шатбыз. Рәхмәт сезгә, Мәсгуть ага. Сезнең иҗатыгыз зур гомерле булган. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән. Киләчәктә дә менә шушы иҗат гомерегез, үзегезнең тәнегезнең сәламәтлеге, Фатыйма апа белән уртак гаиләгезнең иминлеге белән әле күп еллар дәвам итсен. Уңышлар сезгә, саулык, сәламәтлек, рәхмәт сезгә. Гадәттә без букетны Тормыш иптәшенә бирә идек, ир-ат кулына тапшырганчы. Чөнки ирне ир иткән дә, чир иткән дә хатын ди. Мәсгутә, Фатыйма апа! Фатыйма апа оялып кына тора иде. Фатыйма ханым, хөрмәтле дуслар, әйдәгез әле. Менә Дәррәү бит ул. итеп, шәп итеп алкышлыйк әле. Мәхәббәт җимеше. Сөбханалла. Туйга бүләксез килмиләр. Без инде Мәсгут абыйга бу кичәне үткәрер өчен матди ярдәмне җәй көнне биргән идек. Хәзер көз көне, Алла теләсә, бәйрәм мәшәкатьләре үткәннән соң, Фатыйма апа белән икегез бергә рәхәтләнеп Ромашкино санаториенда ял итергә юллама сезгә. О, монда инде алкышлар тагы да катырак кирәк. Менә бусы иң кирәкле бүләк дияр идем мин. Фатыйма Алла апа белән бирса. Алла боерса, Медовый месяцка барып кайтасыз. Ял итеп, сихәтләнеп кайтырсыз. Язасың син гади, халыкчан, һәр көйнең тәмен белеп. Моң, сагыш, сөю җырларың күңелне ала телеп. Һәр җырыңа фәрештә күк, яшәү көче өрәсең. Ходай сине шундый итеп яраткандыр, күрәсең. Җырчы, көйче, гади генә аңлатып булмый моны. Шунысы хак, сез барында яшәр ул татар моңы. Гариф Ахуновның Утлар яна учакта әсәре буенча Әлмәт театрында озак еллар зур уңыш белән барган спектакльдән Гүзәлия җыры. Саҗидә Сөләйманова сүзләре, Мәсгут Имашев көе, җырлый халыкара конкурслар лауреаты Рәфинә Ганиуллина. Таң атканда уйланам, су атканда моңланам, таң нурында син йөзәсең, утларыңда мин янам. Таң нурында син йөзәсең, утларыңда мин янам. Биек тауга менимме, аның суга керимме, дусларыма сөйлим микән, үзем генә телимме? Дусларыма сөйлим микән, үзем генә телимме? Таулар бирә, су бирә, тирән булса да керә. Ерак икәнен дә беләм, нигәдер якын күрәм. Ерак икәнен дә беләм, нигәдер якын күрәм. Бүгенге концертта катнашучы артистлар, гомумән татар сәнгатенең иң-иң талантлы кызлары, егетләре. Рәфинә Ганиуллина. Һәм инде Әлбәттә, сыйлаучыларыбыз. Татарстанның халык артисты Кирам Сатиев. Татарстанның атказанган артисты. Әхмәт Кәримов. Сез аларны беләсез, шулай бит, хөрмәтле дуслар, алкышларны жәлләмик әле. Артист кеше алкышлаганны ярата бит ул. Мәсгут Имашев профессиональ мәдәният өлкәсенә соң килеп керә. Пермьдә заводта эшләгән вакытта бер иҗат бәйгесендә цех башлыгы Имашевның җырлавын яратып тыңлый һәм егеткә сәхнә кешесе булырга, Казанга китеп укырга, белем алырга киңәш итә. Әзрәк әзерлек курсларында бер ел укыганнан соң Мәсгут консерваториянең вокал бүлегенә укырга керә. Уку дәверендә ул филармония артистлары белән концертларда катнаша, бер үк вакытта Галиәсгар Камал исемендәге театрда да эшли, дистәләгән спектакльләрдә уйный. Иң зур роле Кәрим Тинчурин әсәре буенча куелган Зәңгәр шәл спектаклендә Булат роле була. Инде Булат роле дигәч, Галиәсгар Камал театрында озак еллар Мәсгут абыйны дан соң дәвамчы булып килгән э, Булат ролен уйнаучы артист, Татарстанның халык артисты Әсхәт Хисматов та бүген тәбрикләргә килгән. Сүз сезгә, Әсхәт абый, рәхим итегез. Сезне күрүебезгә бик шатбыз. Чакырмасагыз атылып чыгам дигән ие менә үзе, хөрмәтле дуслар. Сәфәр чыксам ерак юлга, уйлыйм Идел буйларын, Идел буйларын әйләнеп кайтсын юллар. Эх, Идел буйларына кайтсын Идел юлларым. Кадерле тамашачылар, бу җырны нәрсәгә җырлады инде бу кичәгез? Менә шушы җыр белән без Мәсгут абый белән таныштык. Безне Фатыйма таныштырды, үзешчән сәнгатьтә. Шуны җырладым да мин. Мәсхүт абый әйтә, Әсхәт, алай түгел, болай ул, арпа түгел, бодай ул, ди. Әйтәм, Мәсхүт абый, гафу итегез, Илһам абый башкачарак җырлый. Шуннан бетте безнең сүз. Мәсхүт абый дәрес беткәч мине җаныма килеп кочаклап алды, сөйләште минем белән. Әйдә, мин сине Камал театрына Марсель Хәкимов янына алып барам, диде. Алып килде, күрсәтте, сөйләштерде, таныштырды һәм дә менә шушы сәхнәгә мине менә шушы Алай түгел, шушы Мәсхүт әзи алып килде менә шушы сәхнәгә мине. Мәсхүт абый, чын күңелдән сезгә бик зур рәхмәт. Әллә кем булган булыр идем мин, белгән юк, сез мине шушы сәхнәгә күтәрдегез, сез мине кеше иттегез, бик зур рәхмәт сезгә. Бу чәчәкләр Фатыймага. Кая ул? Менә Мәсхүт абый, чын күңелдән рәхмәтләрен әйттем. Инде ул Мәсхүт абый бик тырыш кеше. Җегет кешегә 70 төрле һөнәр дә аз ди, Мәсхүт абый шундый кешеләрнең берсе. Камал театрында эшли, музыка да яза, уйный да. Үлмәс Зәңгәр шәлнең өченче Булаты Мәсхүт абый, кул чабыгыз. Беренчесе булган язучы үзе, аннан соң Азат абый Аббасов, аннан Мәсхүт абый. Аннан Наил Әюпов, аннан без дип торабыз. Хәзер иң башта кешеләр. Мәсхүт абый, бик зур рәхмәт. Инде сез шундый тырыш кеше, бер кешене генә сәхнәгә китермәгәнсез менә. Шәле җегете шулай ук мактады сезне. Бик зур рәхмәт шундый иҗат эшләрегез өчен. Сез Камал театрына бик зур хезмәт иткәнсез. Рәфкать абый Бикчәнтәев белән эшләгәнсез. Без яшьләрне өйрәттегез, бик зур рәхмәт чын күңелдән. Менә монысы Камал театры исеменнән, теге урыслар әйтә бит әле, ни в чем себе не отказывайте дигән сертификат дип атала. Кадерле дуслар, тамашачылар, кадерле юбиляр. Менә бүген бер 15-20 җыр булса, ул җырларны бер сүзсез, бер кеше нитми. Мәсхүт Имашев җыры дип кабул итә. Чөнки бездә бер әйтем бар. Мәсхүт Имашевская гармония, Мәсхүт Имашевская мелодия ди. Аны бер кеше белән бутап булмый. Озын гомерләр сиңа. Оныкларның туйларында җырламасаң, үз җырларыңны, безне чакырып. Без ачуланабыз. Әсхәтне дә чакырырсың, уңышлар сиңа. Һәм, ну, сәламәтлек синең тьфу күз тимәсен. Менә скрипканы алып килгәнмен микән, Әсхәт? Гафу итегез, конечно. Бер генә минут. Скрипка тавышы менә монда чыксын, чөнки мин монда эшли башлаган идем. Монда синең спектакльләрең барадыр, һәм менә бу җырны. Хөрмәтле дуслар, Галиәсгар Камал ның гомерлек дирижеры, композитор. Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Фоат Әбүбәкиров. Фоат Әбүбәкиров. Мәсхүт абый, мең яшә! Исәнлек, саулык, юбилеең белән! Шундый сәнгатьле котлауларыгыз өчен чиксез зур рәхмәт сезгә. Композитор буларак Мәсгут Имашев 50дән артык спектакльгә музыка яза. Шуларның берсен искә төшерик әле. Илдар Юзиевның Кыр казлары артыннан драмасына язылган җыры дөнья буйлап тарала, халкыбызның яраткан җырына әйләнә. Бүгенге көндә Кыр казлары артыннан җырын белмәгән бер татар кешесе дә юктыр. Җырлый татар моңы 2016 нчы халыкара конкурсының беренче премия лауреаты Рәшит Ваһапов, Әлфия Авзалова исемендәге конкурсларда җиңүче кызыбыз Эльмира Гыйльфанова Кыр казлары артыннан. Кыр казлары Бик зур рәхмәт сезгә. Талантлы җырчы кызыбыз Эльмира Гильфанова. Сөбханалла. Татарның Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт, Эльмира. Эльмира Гильфанова, әйдә, тагын бер кат чыгару. Син әлеге алкышларга лаеклы. Һәм инде Алинә, күрдеңме? Җырны бөтен тамашачы бергәләп җырлап утыра. Татар халык дәрәҗәсенә күтәрелгән җыр. Мәсгут абый, рәхмәт сезгә. Кешене, бигрәк тә иҗат кешесен аның эшләренә, иҗат җимешләренә карап бәялиләр. Ә Мәсгут Имашевның иҗат җимешләре гаять бай. Композитор буларак Мәсгут ага йөздән артык җыр авторы. Әйе, бер генә җырны тудыру өчен дә никадәр зур хисләр байлыгы, талант таләп ителә. Ә монда, дуслар, 100 җыр, 100! Соклангыч бит, ә? Соклангыч шул. Еллар, чорлар буе кешеләрнең сусауларын баскан шушы моң, җыр елгасы, аның агышына син дә бер көн килеп кушылдың. Ә хәзер сез Сәрия Вилданованың Минзәлә театрында куелган Чулпыларым спектакленнән Чулпыларым бизи буемны җырын тыңлап үтерсез. Башкара халыкара конкурслар лауреаты, талантлы җырчыбыз. Энҗе Шаймурзина. Сукмакларым бырма-бырма киткән, Бырмалары саен гел үскән. Чишмә юлларында гел моңланам, Миңа насыйп ярлар кем икән? Чулпыларым бизи буемны, Чайпалдырмам көмеш суыгны. Чулпыларым бизи буемны, Кемнәр эчәр көмеш суыгны? Салкын чишмәләрнең төбе якты, Кемнәр аңа шулай нур сипкән? Мендеремә тулы чиләкләрем, Синең сөйгән ярың кем икән? Чулпыларым бизи буемны, Чайпалдырмам көмеш суыгны. Чулпыларым бизи буемны, Кемнәр эчәр көмеш суыгны? Кошлар сайрап адымымны саный, Битләреннән назлап җил үпкән. Йөрәгемдә сиңа урын саклыйм, Күңелемне ачып кер илкән. Чулпыларым бизи буемны, Чайпалдырмам көмеш суыгны. чәчәкләр. Бик зур рәхмәт сезгә. Бәйрәмегез белән, Мәсгут абый, исән-сау булыгыз, рәхмәт. Рәхмәт, Энҗе. Рәхмәт, Мәсгут абый. Мәсгут Имашев, мәдәният, сәнгатебез өлкәсендә җитди эшләр алып баручы җитәкче, тәҗрибәле оештыручы. Казан консерваториясен тәмамлагач, аны Әлмәт шәһәренә җибәрәләр. Ул анда музыка училищесын оештыра һәм озак еллар аның директоры була. Аннан соң Казанның беренче музыка мәктәбен җитәкли, Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет театры директоры һәм озак еллар Казан театр училищесы директоры булып хезмәт куя. Шул ук вакытта сәхнә белән дә араны өзмәү, болар барысы да Мәсгут Имашевның биографиясеннән бер өзек кенә. Тормышны һәм халыкны яратучы, халкыбызны рухи һәм әхлакый тәрбияләүче, балалар һәм яшүсмерләр өчен дә язылган әсәрләре белән киләчәк буынны да кайгыртучы Мәсгут абыйны янәдән 12 яшьлек Аяз Габитов котлый. Тагын бер кат шәп итеп алкышлап каршы алыйк инде энекәшебезне. Әнвәр Шәрипов сүзләре, Мәсгут Имашев көе Мин бит татар баласы. Әйдә, Аяз. Аяз Габитов! Ай, молодец, малай. Сиңа тагын бик каты алкышлар, тагын бер кат башыңны ия, энекәш. Аяз җырлаганда каз тәннәре чыга шулай бит. Искиткеч талантлы егет. Сәхнәдә тагын бер үсеп килүче йолдызыбыз Рузанна Газизҗанова. Әйдә, чык, акыллым. Рузанна Газизҗанова. Ай, рәхмәт. Биеп җырлап булмый диләр. Белә бит болар. Үзе бии, үзе җырлый. Рузанна Газизҗанова, бик зур рәхмәт. Һәр кешегә көчле терәк кирәк, авыр чакта башын салырдай, сине якын итеп, түзем бул дип, күз яшьләрен сөртеп алырдай. Һәр кешегә матур гаилә кирәк, мәхәббәте, тормыш иптәше, тигезлектә икең бергә атлап, бергә матур гомер итәсе. Кадерле дуслар, ә хәзер инде аңлавыгызча, сәхнәгә Мәсгут абыйның тормыш чәчәген, гомер юлдашын, иҗатташчысын, илһамчысын чакырабыз. Мәхәббәте, Фатыйма ханым, хөрмәтле дуслар. Монда инде алкышлар. Ниндидер моңнар бар, ниндидер шаулар бар, каеннар имәннәр шаулар. Онытышулар, каршылыклар, бергә гашыйклар тавында. Онытышулар, каршылыклар, бергә гашыйклар тавында. Без тауның башында, мәңгелек башында, гашыйклар очрашкан урында. Җанда ай нурлары, күзләр саф юллары, биетәр кире басуында. Җанда ай нурлары, күзләр саф юллары, биетәр кире басуында. Син әле янымда, хушлашу таңында, сүз бирүгә җитмәдеңләр. Аерылган көннәрдә, бүләге гөлләрдә, бүләге гашыйклар таңында. Аерылган көннәрдә, бүләге гөлләрдә, бүләге гашыйклар таңында. Бүләге гашыйклар таңында. Менә сиңа! Фатыйма һәм Мәсгут Имашевлар. Һәм инде күп-күп чәчәкләр бәйләме сезгә, хөрмәтле юбилярыбыз һәм Фатыйма. Ай-яй, сөбханалла, мәхәббәт чыпчыклары. Күзләр генә тимәсен. Безнең алкышларыбыз. Әминә Имашева, хөрмәтле дуслар, мәхәббәт җимешләре, янәшәләрендә кызлары. Юкка гына әйтмәгәнмен икән менә бит. Азат Хәям, син дә мине шулай 90 яшеңдә яратырсың микән? Мәхәббәт сакланса 90 яшьтә дә саклана торгандыр инде ул. Менә 90 яшьтә болай иттереп җырлап булыр микән шикләнәм. Ансын инде бер Аллаһ Тәгалә генә белә, шулай бит, хөрмәтле дуслар. Мәсгут абыйның якташы, авылдашы, шагыйрь Наил Габдышев сүзләренә туган авылына багышлап язылган Каен авыл дигән җырны тыңлап үтегез әле. Җыр беренче мәртәбә җырлана. Гүя тауда шаулый Чәчәк кебек тормыш иптәшенә чәчәкләр бирү бик зур. Тормыш чәчәге. Хөрмәтле дуслар, инде менә Фатима апа китми торыгыз әле. Сәхнә артында басып торган арада сорашып, пышылдашып алдык. Пышылдашып алдык һәм Фатима һәм Мәсгут Имашевларга быел бергә тормыш корып җибәргәннәренә 42 ел, хөрмәтле дуслар. Нинди зур дата! Сөбханалла! Инде алтын туйларында, бриллиант туйларында, тагын да тагын да зур-зур туйларны шушы состав белән матур итеп үткәрергә насыйп булсын. Шулай бит, дуслар? Озын-озак еллар шулай бергә яшәргә насыйп булсын сезгә. Рәхмәт инде сезгә. Тәбриклибез сезне. Туган илкәй, иң аһәңле, назлы исем. Сизәм анда болыннарының татлы исен. Ишетәм анда яфракларының серле шавын. Тау астында салкын чишмә челтерәвен. Саклыйм аңа чын мәхәббәт, сөю хисен. Алам аннан мәңге җитәр яшәү көчен. Туган җирем, бу исемдә язгы моңнар, бу исемдә җанга рәхәт татлы моң бар. Бу исемдә киләчәгем һәм үткәнем. Туган халкым, туган илем, туган җирем. Сәхнәдә Мәсгут абыйның якташлары, бардалылар! Рәхим итегез! Шулай күмәк итеп кенә сүз бирәбез. Рәхим итегез, сезне хөрмәтләп, шау-гөр килеп алкышлап сәхнәгә чакырабыз. Мәсгут абый, рәхим ит. Якташларыгыз. Абзыегыз, сезне чын күңелдән, беренчедән, зур сәламнәр. Яна ул, гафу итегез, да, дулкынланып киттек. Сезне барда районыннан зур сәламнәр белән, сезне сөеп килдек, сезгә тазалык, озын гомер телибез. Менә сезгә хәзер шулай ук сезнең рөхсәтегез белән бик хөрмәтле Мәсгут абзыебыз Рәхмәт хатларын укып китәргә рөхсәт итегез. Сезне администрация губернатора Пермского края отправила благодарственное письмо члену региональной общественной организации «Национально-культурная автономия татар Пермского края» Имашеву Масхуту Габдрахмановичу. Уважаемый Масхут Габдрахманович, выражаю вам благодарность за существенный вклад в укрепление межнационального согласия и развитие этнокультурного многообразия народов Пермского края. Желаю крепкого здоровья, благополучия и всего самого доброго. С уважением, руководитель администрации губернатора Пермского края Леонид Вячеславович Политов. Һәм шулай ук сезгә зур сәламнәр белән район башлыгы Халил Рузулович Алапанов шулай ук рәхмәт хаты тапшыра. Россиянең ат казанган мәдәният хезмәткәре, Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе, Барда районының почетлы гражданины Мәсгут Абдрахманов Имашевка хөрмәтле хаты. Хөрмәтле Мәсгут Абдрахман улы, сезне Барда муниципаль районы администрациясе һәм Тул буенда яшәгән якташларыгыз исеменнән ихлас күңелдән 90 яшьлек олы юбилеегыз белән котлыйбыз. Без сезнең белән һичшиксез горурланабыз, сокланабыз. Сез Барда төбәген татар дөньясына танытучы, милли мәдәниятен үстерүгә ярдәм итүче олы җанлы, тормыш яратучан иҗади шәхес. Татарстан Республикасы һәм Барда районы арасындагы мәдәни, иҗади багланышларны ныгытуга зур өлеш кертәсез. Бу кече ватаныгызга үтә игътибарлы һәм ихтирамлы булуыгыз турында сөйли. Оста җырчы, драма артисты, композитор буларак ничә дистә еллар инде күгебезне ямьләп, күңелләребезгә рух һәм илһам биреп яшисез. Халыкчан, моң тулы җырларыгыз, безгә күрсәткән мәдәни хезмәтләрегез читләргә сибелгән татарлар язмышы өчен борчылып, талантлы яшьләребезгә, бигрәк тә безнең як егет һәм кызларына ярдәм итеп яшәгәнегез өчен зур рәхмәтебезне белдерәбез. Без сезне көчле рухлы, татар җанлы кеше, акыллы киңәшче, ярдәмчел зат булганыгыз өчен хөрмәт итәбез. Юбилеегыз котлы булсын, күңел байлыгыз саекмасын, иҗат учагы сүнмәсен, гаиләдә бәхет ялкыны гел балкып торсын. Туган ягыбыз, ягыбызның горурлыгы булып, халкыбызның хезмәт итеп, озын-озак яшәргә һәм яшьләргә язсын. Зур рәхмәт! Зур рәхмәт. Тәмле күчтәнәчләрегез өчен. Әлбәттә инде, милли чәкчәк, каян сез? Хөрмәтле дуслар, безнең залда котлаучы, котлаучыларыбыз бар, чөнки Фатыйма апа әйтте, Казанда яшәүче бардалылар да бар анда, чыксыннар әле котларга, ди. Рәхим итегез, әйдәгез, кыенсынып тормагыз, бүген безнең зур бәйрәм. Менә, хөрмәтле кунагыбыз. Рәхим итегез. Рәхим итегез, әйдәгез. Ә без алкышлыйбыз. Хөрмәтлибез, зурлыйбыз. Тыңларга әзерлегебезне җиткерәбез. Олы җанлы, төпле акыллы, һәрвакыт киңәшкә һәм ярдәмгә әзер булган, безнең өчен кадерле, кешелекле мөхтәрәм Мәсгут Габдрахманович. Безне Татарстан белән, тарихи җиребез белән бәйләгән бөек шәхесебез. Олы юбилеегыз мөбарәк булсын. Казанда яшәүче бардалылар исеменнән Ринат Зинурович әйтеп китте инде, милләтебезгә тырышып хезмәт иткәнегез өчен, чын күңелдән туган ягыбызны яратканыгыз өчен, югары дәрәҗәдәге профессиональлек һәм биредә безне оештырып, берләштереп торганыгыз өчен олы рәхмәтебезне җиткерәбез. Сезнең көйләрегез моңлы булганга күрә, күпчелеге җырга әверелгән. Инде алар халык тарафыннан яратып кабул ителде һәм бүгенге көндә дә актуальлекларын югалтмадылар. Әйтик, Кыр казлары артыннан, Туй күлмәге, Туган ягым каеннары, бу бит инде тыңлап та, җырлап та туеп булмый торган мәңгелек үлмәс җырлар. Һәм шуны да әйтеп үтәсе килә, Мәсгуть абый, сез чын мәгънәсендә бай тәҗрибәле, югары эрудицияле, киң белемле шәхес. Музыка белән генә чикләнмичә, иҗтимагый өлкәсендә дә үз урыныгызны булдырган шәхес. Әйтик, Әлмәт музыка училищесы, Казан опера һәм балет театры директорлары булып хезмәт иткән вакытыгызда ук җәмгыять тарафыннан сезнең хезмәтегез югары бәяләнде һәм шул изге гамәлләрегез өчен сез милләттәшләребезнең хөрмәтен казандыгыз. Ә без, бардалылар, хаклы рәвешендә сезнең белән горурланып яшибез. Инде туган ягыбызга килгәндә, шул еллар дәверендә нинди генә матур, нинди генә кирәкле эшләр районыбыз өчен башкармадыгыз, әйтик, фестивальләр, әйтик, конкурслар, Сабантуйда чыгышлар, традицион рәвешендә үткәрелә торган гаилә концертларыгыз, Казандагы Барда җыеннары, Барда көннәре. Бу очрашулар инде һәммәбезнең күңелебездә онытылмаслык бер вакыйга булып сакланалар. Ә инде әйтеп үтелде, күпме Талантлы яшьләребезгә олы юлга, олы сәхнәгә чыгарга ярдәм иттегез һәм, Аллага шөкер дияргә кирәк, бүгенге көндә Татарстан сәхнәбезне яулап, алар районыбызның исемен яңгыраталар. Менә алга таба да, Мәсгуть абый, шулай яшәешебезгә ямь өстәп, туган җиребезнең данын арттырып, районыбызның горурлыгы булып озак, озын еллар яшәргә насыйп булсын. Сезнең моң чишмәгез туктамасын, янәшәгездә һәрвакытта якыннарыгызның җылысын, мәхәббәтен, хөрмәтен тоеп яшәргә язсын. Яшәү дәртегез сүнмәсен. Әле менә бүген 90 яшьлек юбилеегызга егетләрчә дәртле рух белән килеп җитүегез безне шатландыра. Әйтеп үттеләр, милләтебезгә хезмәт итергә язсын озак озын еллар дияргә генә кала һәм сезнең сүзләрегезне кабатлап, яшисе килеп яшәгез, Мәсгуть абый диясем килә. Менә инде күпме еллар Мәсгуть абый безнең менә ул Казан каласында Барда районы, Пермь өлкә халкы өчен менә бер стержень булып тора. Без аның стержень дип әйтәм, менә шул стерженьда без аның яфраклары, ботаклары инде менә. Менә ул бөтен нәрсәләрне һәрбер татарлар өчен, татар халкы өчен бик тырышкан кеше ул. Татар телен калдыру менә шул сәнгать аша инде алып бара. Аңа мең рәхмәтләр, яшьләрне менә Пермь якларыннан, Башкортстан якларыннан менә яшьләрне Татарстанга китереп, аларны укытып, дөресен генә әйткәндә, кеше иткән кеше менә. Кемнәр генә безнең нинди татар радиосын ачсаң да, телевидение ачсаң да, бер өч җырчының берсе безнең Пермь ягыннан. Бик зур рәхмәт сезгә, Мәсгут абый, менә шулай булышып торган өчен, яшьләрне югары дәрәҗәгә күтәргән өчен, Татарстан халкына булышкан өчен мең рәхмәт. Сезгә исәнлек, саулык, тазалык, озын гомер теләп калабыз. Без иптәшем белән, Мидхәт белән, единственный свидетель булдык, Фатыйма белән язышканда. 42 ел яшәдек. Фатыйма апа монда. Менә без, без генә Иванда, аларның свидетельләре. Нинди матур хатирәләр. Бик зур рәхмәт. Соклангыч. Рәхмәт сезгә. Чәчәк бәйләмнәрен кабул итегез, Фатыйма апа. Инде бардалылар, болай гына килгәннәр, килмәгәннәр, алар инде үзләренең теләкләре белән бергә сәнгать бүләкләрен дә алып килгәннәр. Шуңа күрә дә сәхнәдә Гүзәл Чулман бию ансамбле, җитәкчесе Гөлүзә Хамзина. Каршы алыгыз! Әйдәгез әле, егетләр, кызлар! Барда түбәтәе ансамбле. Эх, Барда түбәтәен бик җайлап кию кирәк. Җырларга да биергә дә ашкынып тора йөрәк. Барда кызы кич утырып, кемгә түбәтәй чигә? Гашыйк булдым Бардада шул түбәтәй чигүчегә. Эх, Барда түбәтәе бик килешә түгелме? Биетә дә, җырлата да, ярсыта да күңелне. Эх, Барда түбәтәе бик килешә, карале, Бардаларда кияү булып йөриселәр бар әле. Барда кызы Сабан туйда түбәтәй бүләк итте. Түбәтәе бүләк итте, йөрәгемне җилкетте. Эх, Барда түбәтәе бик килешә түгелме? Биетә дә, җырлата да, ярсыта да күңелне. Эх, Барда түбәтәе бик килешә, карале, Бардаларда кияү булып йөриселәр бар әле. Кызлар чиккән түбәтәйнең кызыл чәчәк өлгесе, кызыл чәчәк өлгесе ул, вәгъдәләшү билгесе. Эх, Барда түбәтәе бик килешә түгелме? Биетә дә, җырлата да, ярсыта да күңелне. Эх, Барда түбәтәе бик килешә, карале, Бардаларда кияү булып йөриселәр бар әле. Барда түбәтәе бик килешә түгелме? Биетә дә, җырлата да, ярсыта да күңелне. Эх, Барда түбәтәе бик килешә, карале, Бардаларда кода булып йөриселәр бар әле. Эх, Барда түбәтәе бик килешә, карале, Бардаларда кода булып йөриселәр бар әле. Гүзәл Чулман бию ансамбле. Сез бардалылар котлавын карап киттегез. Ох, егетләр, кызлар, энергетика ташып тора үзләреннән. Рәхмәт сезгә. Инде шәйләп алырга да вакыт килеп җиткәндер, хөрмәтле дуслар. 15 минутлык тәнәфес. Казан нур оркестры. Сезнең алкышларыгыз. Сез Мәсгут Имашевның Минем кайнанам спектакленнән кереш увертюрасын тыңлап уздыгыз. Рәхмәт сезгә. Иҗат кешесенә иң зур бүләк ул җыр, шулай бит, хөрмәтле дуслар. Мәсгут абый язган җырларның берсен бүләк итәм сезгә, Яратып откан җырым син. Халыкара конкурслар лауреаты Юрат ханым Алина Каримова. Эй, рәхмәт, җаным. Һәм инде чираттагы җырыбыз ул безнең дуэт булачак. Шулай ук Мәсгут абый язган җырларның берсе. Котлавыбызны кабул итеп алыгыз. Күңелләрдә безнең ак хыял. Күңелләрдә безнең ак хыял, ашкындырып тора гел алга. Таплармасылы булсын гомергә, лаек юллар сайлыйк хыялга. Лаек юллар сайлыйк хыялга. Лаек юллар сайлыйк хыялга. Ак хыялга аппак канаты, күтәрсен ул гел-гел югары. Кошлар юлы белән янәшә, үтсен безнең гомер юллары. Үтсен безнең гомер юллары. Яктылыгы белән сакласын, Гомер таңы безнең юл башы. Гомер таңы безнең юл башы. Гомер таңы безнең юл башы. Гомер таңы безнең юл Бу алкышлар Мәсгут абыйга. И рәхмәт. Иман белән атлап, гореф-гадәт саклап, җырлап яшәүләргә ни җитә? Елап яшәсәң дә, җырлап яшәсәң дә, гомеркәйләр үтә шул, үтә. Янәшәмдә сине булмагач, Эшкә күңел тартмыйча, Үз-үземне кайларга да куяр урын тапмыйча, Урамнарны айлап урадым, Урамнарны айлап урадым, Үзем һаман бер уйладым. Синсез минем бәхтем кими икән, Синсез көнем кара төн икән. Сагынуларым, зарыгуларым, Чынлап шашуларга тиң икән. Синсез минем бәхтем кими икән, Синсез көнем кара төн икән. Сагынуларым, зарыгуларым, Чынлап шашуларга тиң икән. Күрә-күрә канлы ярда Кояш алган карларны, Бакчаларда тату матур Гашыйк итеп парларны. Елга тугайлар урадым, Елга тугайлар урадым, Үзем һаман бер уйладым. Синсез минем бәхтем кими икән, Синсез көнем кара төн икән. Сагынуларым, зарыгуларым, Чынлап шашуларга тиң икән. Синсез минем бәхтем кими икән, Синсез көнем кара төн икән. Сагынуларым, зарыгуларым, Чынлап шашуларга тиң икән. Казан нуры оркестры. Һәм инде минем яратканым, җимешем, Азатым. Казан нуры оркестры, Рәсим Ильясов, Мәсгут Имашев. Үзе. Зур рәхмәт сезгә. Көчле ихтыярың, бар илһамың, Җырларыңда үз тавышың, моңың, Саубуллашу вальсын хәтерләтә Бала чакның кыңгыраулар чыңын. Бу җыр исә барыбызның да күңелендә мәктәп чыгарылыш кичәләрендә ул җыр дулкынландырып, хыялландырып, ерак юлларга дәшеп кабат-кабат яңгырады. Хөрмәтле дуслар, яңгырады дип нишләп үткән заманда сөйлибез соң әле? Бүгенге көндә дә яшьләребез әлеге җыр канатларында зур тормышка аяк басалар дип әйтәсе килә. Мәсгут абый, әлбәттә, саубуллашу вальсы турында сүз бара. Әлеге җыр өчен аеруча зур рәхмәтләребезне җиткерәсебез килә. Сәхнәдә утырган һәркемнең дә күңелендә әлеге җыр белән үзенә генә хас булган хатирәсе бардыр. Шулай бит, дуслар? Рәхмәт сезгә. Сәхнәдә Казан театр училищесы студентлары башкаруында Мәсгут абыйның шагыйрә Саҗидә Сөләйманова сүзләренә язылган Саубуллашу вальсы. Казан театр училищесы студентлары. Әлеге егетләр кызларга карап, һәммәгез дә мәктәп елларына кайтып килгәндер, ә? Мин дә хәтерлим әле үземнең мышык-мышык басып торуларымны. Әллә нинди матур моңнар була безнең якта, безнең халыкта. Ничек инде халык үз итмәсен, шуның йөрәгеннән калык та. Илһамыгыз язгы яшен булып, иҗат кырларында яшьнәсен, сез тудырган җырлар гомер буе туй күлмәге киеп яшәсен. Сәхнәдә Татарстанның халык һәм Башкортстанның ат казанган артисты, Барда кызы, Мәсгут аганың якташы Гүзәл Уразова. Баянчылар, Татарстанның ат казанган баянчылары, баянчысы Әхмәт Каримов һәм Кирам Сатиев, Татарстанның халык артисты һәм инде Гүзәл Уразова үзе. Килү белән назлар, һәрчак назлар. Пар сандугач җырын тыңлады. Язлар бәхет бүләк итте безгә. Туй күлмәген алдык нәкъ шул көздә. Тик кияргә насыйп булмады. Язлар бәхет бүләк итте безгә. Туй күлмәген алдык нәкъ шул көздә. Тик кияргә насыйп булмады. Яшьлегемә кире кайтыр идем. Кабатланмас булса язмышлар. Башкаларны йөрәк кабул итми. Күз алдымнан буйсыннарың китми. Күңелемдә әрнү сагышлар. Чишмә җыры бик яман су була. Бигрәк моңсу була көзләре. Януларым, көюләрем белән. Сагынганда туй күлмәген кия. Һәм юлларда була күзләрем. Януларым, көюләрем белән. Сагынганда туй күлмәген кия. Һәм юлларда була күзләрем. Һәм Рөхсәт итегез, минем алның алдында бик күп тапкыр баш иясем килә, шуңа күрә тагын бер кат синең алдыңда баш иям. Ни өчен хәзер әйтеп китәм, кадерле, хәерле кич, кадерле дуслар, туганнар, якташлар, хәерле кич, кадерле Мәсгуть абыем, җаныкаем. Утыр, җаным, утыр. Ярар. Дуслар, беренчедән, Мәсгуть абыйга зур рәхмәт әйтәсем килә. 75 ел үзенең гомерен татар сәнгатенә багышлап, аның җырлары алтын хәрефләр белән безнең халкыбызның моңнары рәтенә инде язылды, Аллага шөкер. Ринат Зиннурович әйтмешли, аның җырларын беркемнеке белән дә бутап булмый. Аның үз көе, үз моңы, үз җыры, үз чоры. Шуңа күрә Мәсгуть абый, иң зур даннарга лаеклы шәхесебез. Алкышлыйк әле, дуслар. Рәхмәт сиңа, Мәсгуть абый, җаным. Җыламыйм дидең, җылама. Җылатасың мине. Икенчедән, кадерле дуслар, әйтәсем килә, Мәсгуть абыебыз безнең зур әтиебез кебек. Монда бик күп якташларым утыра, мин бик горурланам үземнең Барда ягым белән, үземнең якташларым белән, шушы якташларым белән горурланам. Мәсгуть абый безнең Барда белән Казан арасын ялгап торучы күпер булды һәрвакыт. Шушы күпер һәрвакыт ныклы булды. Килгән һәрбер укырга килгән бала, һәрбер әти-әни, аны белмәгән кеше юктыр. Һәрберсе аның өенең тупсасыннан үткән кешеләрдер барсы да. Минем белән барсы да бүген ризалашыр. Шушы күпергә икенче тапкыр көчле алкышлар бүләк итәсем килә. Рәхмәт сиңа, җаным. Өченчедән, шушы күпер ныклы булганга күрә дә мин шушы күпердән килдем, ишетеп кенә белә идем Мәсгуть абыйны. Бик күп конкурсларда катнашкан чакларымда районда Мәсгуть абый безнең жюрилар рәтендә утыра торган иде. Зур, матур шәхесебез килгәч, без инде сөйли идек. Аның алдында чыгыш ясау безгә үзе бер зур горурлык иде. Һәм шушы конкурсларымны гына да искә алып, мин ничектәдер Казанга барыбер сәнгать юлына басып булмастыр, алай мөмкин түгелдер дип килдем журналист булырга. Һәм шул вакытта Мәсгуть абыйның Очраклы гына урамда мине очратуы минем язмышымда төп рольләрнең берсен уйнады дисәм дә дөрес булыр. Институттан икенче экзаменымны биреп чыктым, Казан дәүләт университетында экзамен биреп йөрим. Мәсгуть абый каршыма килеп басып, Бәттәш, Гүзәл, син дә мондамы? дип җибәргәч, күңелемә җылы булган иде. Һәм шул моментта бер сүз әйтте миңа. Мәсгуть абый әйтә, син кая ди укырга кереп йөрисең? Мин әйтәм, Казан дәүләт университетына, әйтәм, журналист булырга килдем. Кит инде, Гүзәл, син бик матур җырлыйсың, нишләп сәнгать университетына гына документларыңны бирмәдең, шунда барып кара әле, дип әйтте. Мин бит Мәсгуть абыйны тыңладым да, шул ук көнне документларымны алды да илтеп тапшырдым һәм мине алабыз диделәр. Мәсгуть абый, син гаепле минем сәхнәдә басып торганыма. Рәхмәт, җаным, баш иям синең алдында. Менә шул көннән бирле Мәсгуть абыем Казанда минем икенче әтием булды. Фатыйма апа белән икесенә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Алар кебек гади, алар кебек нурлы йөзле, ачык күңелле, өстәлләре һәрвакыт мул. Бигрәк рәхмәт. Ятим итмәгәнегез өчен, Казанда һәрвакыт үз кызыгыз кыям кебек күреп, мине шулай каршы алып, озатып калып, беренче сәхнәләргә чыккан вакытларда да сез һәрвакыт безнең белән булдыгыз. Рәхмәт сезгә! Мәсгуть абый Имашев, безнең горурлыгыбыз! Бүген яңа җыр, яңа җыр иҗат итеп бирде, шуңа күрә беренче тапкыр башкарам, Мәсгуть абый, Аерылмасын юллар дигән җыр иҗат итте ул миңа, шуңа күрә, дуслар, юлларыбыз аерылмасын. Мәсгуть абыйга исәнлек, саулык телим. Туксанның теге ягына чыгып китеп, рәхәтләнеп җырлар иҗат итеп, бергә, бергә яшәргә насыйп булсын. Насыйп булсын миңа да шушы яшькә җитеп, шушы урындыкларда утырып торырга Алла бирсә. Рәхмәт яусын, дуслар. Инде җырыбыз, җырыбызны җырлап китик. Мәсгуть абый, җырла инде, сөйләмә, күп сөйлисең, диде. Әйдә, дустым. Шулсыз буламыни инде безнең? Тормыш юлы түгәреше, юлдаш сайлап алган, сөям дигән атларына мәңге тулы калалар. Бар канаты кисеп үтә, каршы искән җилләрдә, юлга чыгып барыр өчен, иңгә куеп иңнәренә. Бар канаты кисеп үтә, каршы искән җилләрдә, юлга чыгып барыр өчен, иңгә куеп иңнәренә. Син минем ачык кошым, бул минем кояшлы җәем, кунак минем аккошым. Бар канатлар кисеп үтә, каршы искән җилләрне, юлга чыгып барыр өчен, иңгә куеп иңнәренә. Бар канатлар кисеп үтә, каршы искән җилләрне, юлга чыгып барыр өчен, иңгә куеп иңнәренә. Шулай дуслар. Мәсгут абый һәрвакыт парлы булды, парлы булып яшик. Барыбызга да исәнлек, саулык булсын. Күрешүләр насыйп булсын. Бергәләп киттек. Мәсгут абый, рәхмәт сиңа, безне барыбызны да җыйган өчен бүген. Язларда ташкын көче бар, күкләрдә яшәү көче. Аерылмасын безнең юллар, бергә чакта без көчле. Бар канатлар кисеп үтә, каршы искән илләрдә, юлга чыгып барыр өчен, иңгә куеп иңнәренә. Бар канатлар кисеп үтә, бергә искән җилләрдә, юлга чыгып барыр өчен, иңгә куеп иңнәренә. Мәсгут Имашев. Татарстанның халык һәм Башкортстанның атказанган артисты Гүзәл Уразова. Гүзәл Рәхмәт, Уразова! дуслар. Рәхмәт, Мәсгут абый. Тагын берне бирәсеңме? Рәхмәт. Шулай, ярар. Без дә икәү килдек сиңа бүген. Гектардан, гаиләбездән, әти-әнибездән зур тәбрикләүләрне кабул итеп ал. Исәнлектә, саулыкта, шулай бергә яшәргә насыйп булсын, дуслар. Рәхмәт, Мәсгут абый. Котлыйм сине. Гүзәл Уразова, Мәсгут Имашев. Казан, Казан, синең кебек нинди кала бар тагын? Илемнең йөзек кашы син, халкымның ак калфагы. Чыннан да, бөтен татарларны берләштерүче Казан Мәсгут агага хыялларын тормышка ашырырга, үсәргә, бөек үрләр яуларга юл күрсәткән башкала. Бу бит безнең Шәһри Казан. Мәсгут Имашев көе, Ленар Шәех сүзләре, җырлый Татарстанның ат казанган артисты Рөстәм Асаев. Сөеп дигән горур Тукай, сәлам диләр әллә каян. Гөрләп безнең Казан, бу бит безнең шәһри Казан. Мең еллыгын бәйрәм итте, бу бит безнең шәһри Казан. Кол Галиең, Кол Шәрифең, гасырларга юллар сала. Киләчәккә хәбәр булып, без җырлаган җырлар кала. Киләчәккә хәбәр булып, без җырлаган җырлар кала. Анда искән Идел җиле, үзе серле, үзе шаян. Кабан күле, Болак буе, бу бит безнең шәһри Казан. Кабан күле, Болак буе, бу бит безнең шәһри Казан. Шулай бит, Мәсгут абый? Салих Сәйдәш, Муса Җәлил, сезнең белән данлы Казан. Мең еллыгын бәйрәм итте, бу бит безнең шәһри Казан. Мең еллыгын бәйрәм итте, бу бит безнең шәһри Казан. Бу бит безнең шәһри Казан. Рөстәм Асаев. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле Мәсгут абый, сезне чын күңелдән шушы матур юбилеегез белән тәбрик. Хөрмәтле дуслар, Менә гомер узганын сизми дә калам, Мәсгут абый. Инде 8 яшегездән башлап юбилеегезгә йөри башлаган идек. 5 ел үтә дә китә икән, әйме? Моны әле Алла бирсә, күп еллар, күп бишлекләрне туздырырга Ходай насыйп итсен без бергәләп, матур җырларыгыз белән. Бик зур рәхмәт. Мәсгут абыйның бүген чын-чынлап 90 яшьлек юбилее, олуг бәйрәме. Шуңа өстәп әйтәсе килә, Рөстәм Асаевның да бүген туган көне, җәмәгать. Көчле алкышларыбызны бүләк итик әле үзенә. Бик зур рәхмәт. Җырлап яшәргә насыйп булсын, Рөстәм абый. Амин, бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Шәхесләр шушындый көнне туадыр инде ул. Җырчы Георгий Ибушевның Рәхмәт сиңа җырым шигыреннән берничә юл укыйсыбыз килә. Минемчә, бу Мәсгут абыйның иҗатына бик тәңгәл килә. Рәхмәт сиңа, җырым, бергә булдык, өстә булдык, түбән төшмәдек. Тамак диеп, юк-бар чыр такмагын үзебезгә юлдаш итмәдек. Кешелекне, матурлыкны данлап, изгелеккә дәште авазың. Җырым аша җирдә олы сөю, яшәү бөеклеген аңладым. Рәхмәт сиңа, җырым, мин бәхетле. Сине аңлый, тоя белүемә. Тамырларда моң, наз булып агып, йөрәгемдә дәртле тибүеңә. Ә хәзер, кадерле дуслар, сәхнәдә танылган галимебез Әнвәр Хәйри белән Мәсгут абыйның тавылдашы, кардәше, Альмира ханымның талантлы кызларын, Татарстанның ат казанган артисткасы Айгөл Хәйрине чакырабыз. Мин кызыл гөл булып шытармын. Айгөл Хәйри. Кичкә чакта, Айгөл Хәйри. Күп төрле халыкара конкурслар лауреаты. Рәхмәт сиңа, Айгөл. 50 яшьтә ил агасы, 60 яшьтә ил атасы. Аккан судай уза гомер, уйлый калсаң, шаккатасың. 60-70 күптән үткән, 80 яшь тә артта калган. Бүген инде 90 яшең, әллә дөрес, әллә ялган. Чынлап та ышанып булмый шулай бит. Мәсгуть абый, сезнең гаилә дусларыгызның кызы, якташыгыз, Барда җиренең уңдырышлы туфрагында туып үскән талантлы җырчы кызыбызны сезне олы юбилеегыз белән котлау өчен сәхнәгә чакырабыз. Каршы алыгыз, Татарстанның атказанган артисты Чулпан Юсупова! Тормыш гөлем чәчәге Ярты юлда коелды. Бәхет җебе урталай Өзелгәндәй тоелды. Бәхет җебе урталай Өзелгәндәй тоелды. Тормыш гөлем чәчәге. Бик зур рәхмәт. Мәсхүт абыем, якташым, минем беренче укытучым, мине сәхнәләргә бастырган остазым, безнең гаиләбезнең иң якын дустыбыз Мәсхүт абый. 90 яшь дип күз алга да китерә алмыйм. Безнең өчен син һәрвакыт яшь, Мәсхүт абый. Паспортта ул, паспортта гына, паспорт. Әйе, паспортта гына. Бергә яшик, сәламәт булыгыз, иң мөһиме. Бергә яшик. Рәхмәт иҗатыгыз өчен, рәхмәт яш, яхшы кеше булганыгыз өчен. Сезнең кебек кешеләр ул бик сирәк. Мәңге яшәгез. Рәхмәт бик зур, Мәсхүт абый. Инде менә ун ел элек минем Казанга килеп, беренче тапкыр сәхнәгә аяк баскан вакытымда җырлаган җырымны җырламыйча бүген булдыра алмыйм, сезгә шушы җырны бүләк итәсем килә. Мәсгут абый иҗат иткән җыр Сабантуйлы Татарстан. Бергәләп җырлыйбыз, дуслар. Сабыны туйга дәшеп кошлар сайрый, Җәйге җылы талгын җил исә. Сабыны туйга дәшеп кошлар сайрый, Болыннарда чәчәкләр үсә. Сөлгеләрне сөлгеләргә ялгап, Эх, турарга иде җышлары. Күрсен иде дөнья сабан туйлы, Татарстан дигән ил барын. Сөлгеләрне сөлгеләргә ялгап, Эх, турарга иде җышлары. Күрсен иде дөнья сабан туйлы, Татарстан дигән ил барын. Ак болытлар йөзә зәңгәр күктә, Урманнарда күке моңлана. Сабыны туйга дәшеп чишмә чылтырый, Күңелләрдән якты моң ага. Сөлгеләрне сөлгеләргә ялгап, Эх, турарга иде җышлары. Күрсен иде дөнья сабан туйлы, Татарстан дигән ил барын. Әйдә, Мәсгут абый. Тот кызлар кулын. Ак болытлар йөзә зәңгәр күктә, Урманнарда күке моңлана. Сабыны туйга дәшеп чишмә чылтырый, Күңелләрдән якты моң ага. Сөлгеләрне сөлгеләргә Эх, турарга иде җышлары. Күрсен иде дөнья сабан туйлы, Татарстан дигән ил барын. Сөлгеләрне сөлгеләргә ялгап, Эх, турарга иде җышлары. Күрсен иде дөнья сабан туйлы, Татарстан дигән ил барын. Ә хәзер яшьләрчә биеп күрсәтәбез Мәсгут абый белән. Сөлгеләрне сөлгеләргә ялгап, Эх, турарга иде җышлары. Күрсен иде дөнья сабан туйлы, Татарстан дигән ил барын. Сөлгеләрне сөлгеләргә ялгап, Эх, турарга иде җышлары. Күрсен иде дөнья сабан туйлы, Татарстан дигән ил барын. Татарстан дигән ил барын. Татарстан дигән ил барын. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт, Мәсгут абый. Бик зур рәхмәт. Үзеңә рәхмәт, Чулпан. Инде белүегезчә, Мәсгут Имашевның туган авылы Каенавыл. Һәм аның бар тормышы, иҗаты да ак каенлы юллар аша үтә. Чирес һәм Тол елгасы аша, Кама буйларыннан, Барда, Пермь, Урал төбәкләреннән башланган ул. Илдар Юзеев сүзләре, Мәсгут Имашев көе, Туган ягым каеннары. Җырлый Татарстанның атказанган артисты Марсель Вагыйзов. Балалар инде Satışa baralar inide Yüreğimde yaprakları Yaralar indi Sonuçlarına, sonuçlarına Salalar indi Yüreğimde yaprakları Yaralar indi Sonuçlarına, sonuçlarına Salalar indi. Туган ягым каеннары, балалар инде Ерагая баралар инде. Киткән саен якыная баралар инде. Сагынудан, сагынудан дәвалар инде. Туган ягым каеннары, балалар инде. Кемнәр сөеп барарлар инде. Гомерем буе миңа таба чабарлар инде. Кайталмыйча, кайталмыйча каламам инде. Гомерем буе миңа таба чабарлар инде. Кайталмыйча, кайталмыйча каламам инде. Кайталмыйча, кайталмыйча каламам инде. Татарстанның атказанган артисты Марсель Вагизов. Бик зур рәхмәт, Мәсгут абый. Үзеңә рәхмәт, Марсель. Мин юбиляр диеп моңсуланма. Үткән юлда күпме ирешелгән. Ни кадәрле кайгы шатлык күреп, ни кадәрле сүзләр ишетелгән. Картлык дигән сүзне ишетмә син, шатлык дигән сүзне күбрәк куллан. Үткән көннәр диеп уфтанганчы, алда күпме көннәр диеп куан. Киләчәккә сезне сөеп, назлап, бер Ходаем үзе саклый барсын. Әле алда, әле алда сезгә 100 яшьне дә бергәләшеп үткәрергә язсын. Сүз бүгенге кичәбезнең сәбәпчесе, мөхтәрәм юбилярыбыз Мәсгут абый Имашевка бирелә. Сүз сезгә, Мәсгут абый, менә шулай. Рәхим итегез. Һәрбер очрашу үзе бер гомер дигән сүзләр бар җырда. Ләкин шул очрашуның аерылу мизгелләре бар. Җырларымны ишеткәнем бар иде моңа кадәр дә, ләкин туймадым. Яшьләр җырлыйлар, яратып җырлыйлар. Җырларымны сез дә алкышлап каршы алдыгыз. Бик зур рәхмәт барыгызга да. Ходай күпме биргән гомер алсын, бер без дә белмибез. Күпме гомер биргән, Шул гомер мин җырлар тудырырга тырышырмын. Алар озынрак гомерле булсыннар. Алар сезнең күңелегезгә барып җитсеннәр иде. Исәнлек, саулык белән 100 еллыкта да, 110 еллыкта да күрешергә насыйп кылсын. Амин, шулай булсын. Молодец, Мәсхүт абый. Сау булыгыз. Бик зур рәхмәт, туганнар. Юк, юк, туктагыз әле. Ашыкмагыз. Кадерле Мәсхүт абыебыз, сез безгә бик кирәк. Без сезне кабат юбилеегыз белән котлыйбыз. Көзнең алтын яфраклары әле озак яусын. Тормыш агачыгызның яшел яфраклары саргаюны белмәсен. Иҗат чишмәләрегез белән безне сөендереп, якыннарыгызның, туганнарыгызның, тамашачыларыгызның сезгә булган хөрмәтен, яратуын тоеп, сәламәт булып, матур картлыкта яшәргә насыйп булсын. Кичәнең сценарий авторы Җәүһәрия Габдулхакова, ул бүген залда. Рәхмәт аңа. Режиссеры Рәсәй Федерациясенең атказанган, Татарстан Республикасының халык артисты Зөфәр Харисов. Бик зур рәхмәт, Зөфәр абый. Кичәне алып бардылар Алинә һәм Азат Кәримовлар. Рәхмәт. Сәхнәдә Казан театр училищесы студентлары һәм бүгенге тантанада, концертта катнашкан барлык артистлар. Рәхим итегез. Бүгенге кичәне алып баручыларга, оештыручыларга һәммәсенә бик зур рәхмәт. Зөфәр Харисовка бик зур рәхмәт. Кәримовларга бик зур рәхмәт. Һәм кичәне оештырырга ярдәм иткән директор җитәкчеләренә, безнең мәдәният министрлыгына, минем хезмәтемә бәя биргән җитәкчеләремә һәммәсенә дә бик зур рәхмәт. Алкышлап утырган өчен сезгә иң зур рәхмәтләрем. Рәхмәт, сау булыгыз. Үзегезгә зур рәхмәт. Яктылыкка нурга илтә. Тагын очрашулар насыйп булсын. Исән-сау булыгыз. Шушындый бәйрәмнәр генә җыйнап торсын үзебезне. Рәхмәт сезгә. Сәламәт булыгыз.